Суфиян Паварисов Илиш районының Тыпый ауылында 1924 елның 29 августында мулла гаиләсендә туа. Ике катлы йорт төзеп, авылларында җимеш бакчалары гөлләндерергә ниятләгән мулла гаиләсен репрессия елларында тармар итәләр. Суфиянга 1 яш булганда әтиләре кисәк авырып үлә. Әниләрен 6 бала белән урамга куып чыгаралар. Хукуксызлык, йортсызлык, чиратка салыну. Бу авырлыкларга чыдамый, әнисе һәм апалары ачтан үлә. Нинди генә фаҗигалар күрми дә, ни генә кишерми кичкенә Суфиян. Ләкин репрессия елларында бу йортны һәм безне куып чыгарып, 6 баланы урамда калдырып, йортны кайдадыр алып китәләр. Шуннан без инде урамда калабыз. Аннан без хакуксызлар булып киттек. Безгә бәрәңге утыртыр өчен бер түтәл дә рөхсәт ителми. Бер кәҗә асырырга да рөхсәт юк. 16 яшьтә паспорт алгач, Суфиян Сибиргә 40-50 градус салкында шпал салырга китә. Бер елдан соң кайтып колхоз эшенә чума. Һәм илгә улы кайгы килә. Бөек ватан сугышы башлана. Безнең полк 469 полк Башкортстанда формалашты. Иглин районында, Тавтымен, Покровка авылларында. Бу 1943 елда, 23 февральдә ул вакытта Красная армия көне дип йөртәләр иде. Бу көн безнең өчен бик мәгънәле дә булды, символичны да, аннан кире теге поэтичны дип әйтергә мөмкин. Шуннан соң инде безне апрель айында май бәйрәме алдыннан фронтка озаттылар. Без нидең Иглин районының райком алдында халык җыелды. Без шунда җиңеп кайтарга дип ант итеп киттек. Ә Курский дугасына китереп тыктылар. Бу нидән 1943 ел 11 июль кичтән төнге сәгать 12-ләрдә килеп туктадык. Иртәнгә чаклы минометларны урнаштырдык. Иртән немецлар контратака башлады. Безнең алда булырга тиеш пехота, алар юк. Аннан пехотаның артында танкка ата торган пушкалар булырга тиеш, алар юк. Ә без минометчылар, без миномет 360 килограмм, бинде ташладылар киттеләр. Хәзер инде нидән тегеләр һөҗүмгә күчте, безгә атарга ярамый. Ләкин без пехота өчен дә сугышабыз. Курски дугасындагы утлы бужрада беренче көнне үк ярты полк юкка чыга. Сталин полкы дип аталган башкорт полкына өметләр зур була. Мәргән атучы Суфиян Паварисовны расчет командиры итеп куялар. Курскиның утлы дугасында каһарманлык күрсәткәне өчен аның күкрәгенә «За боевые заслуги» медалін тагалар. Җирдә ике якның да танклары котырган үгездәй сүзешә. Күктә самолетлар ожгырып чүкешә. Канга баткан пехота якалаша. Камауда калгач, пехота үлем утына эләгә. Бер генә солдат та үләм дип йөрмий ул. И барса да исән калырга тырыша. Менә мин расчет командиры булдым шушы полкның. Аннан соң полк бер вакыт камауда калдык. Нидән 3 көн көрәштек. Ул мен нидән немецләргә каршы. Бер кавым ризыксыз, сусыз. Шуннан инде 4-5 көнгә 40 кешедән 4-тәү генә калдык. Хәзер инде мин әйттем расчет командир буларак. Мин үземә дә немец килсә, бір гранатыны қалдырдым. А башқалар бір нәрседе қалдырмағандар. Мен былай дедім енді. Немістер келсе алырға қазір бізді, біздің күрешмейміз. Ол гранатыны мен шартлатам да өзім өтірем. Анда Харисов бар екі вызват командирі, лейтенант. Ол айтты, Суфиян, өзім үшін мінәтті көл дұрты өк құшақласамыз да шартлатамыз. Өләміз, әсерлікке берілмейміз. Өз дұшман көрсін, фашист білсін, менә совет солдатларының ни рухын, ни бүйек икән. Шуны испат итәргә тырыштык. Яугир
сугышта мең үлем белән очраша. Аны хатта үлмәс җан дип атыйлар. Днепрда күрсәткән каһарманлыгы өчен Суфиян Поварисовны Советлар Союзы герое исеменә тәкъдим итәләр. Ләкин бирмиләр. Үлмәүдә, бирмәүдә язмышым. Икесе дә шәп язмыш, ди Суфиян ага. Һич исе китми. Каһарман Украинаны, Белоруссияны, Румынияны, Венгрияны, Чехословакияны, немец илбасарларын коткара. Германияда җиңү байрагын казыганчы сугыша. Җиңү көнен ул Дрезденда каршылый. Без нидә 8-нче майда 1945 елда Дрезден шәһәре аны күрмибез әле. Агачлык бар, шунда ни урнашып безнең полк. Хәзер безгә әйттеләр, иртәгә Дрезденне штурм белән алырга. Безгә һәр минометка айрым фәлән-фәлән мине әзерләп куйдык. Команда булмаячак. Иң башта Катюша атачак. Катюша ату белән без минометчылар, артиллеристлар атар башларга тиеш. Шуннан соң нидән беткәч штурмга барабыз. Әй, 6 сәгатьтә башланмады. Атмый Катюша, 7-нче яртыда юк, сәгать 8-нче яртыда юк, атмый Катюша. Шулай булгас, аптырадык. 8 якынлашып килгәндә бер җиген башына килеп туктады, бер генерал чактаннан. Стой, отставить, война кончилась, отбой! Аттып та калды. Әнә шулай мәргән атучы, сугышчы яуда да үлемгә баш бирми. Тыныч тормышта да зур дәрәҗәләргә ирешә. Замандашларының аптыраулы сорауына ул менә шулай җавап бирә. Внимательность, дисциплинированность, сосредоточенность, вот эти качества помогли мне стать на фронте минометчиком, снайпером, а после войны стать профессором, писателем. Суфиян Поварисов Бөек Ватан сугышы тарихына әдәби әсәрләре белән һәйкәл куйган язучы. Аның күп повесть драмаларында шушы чор кешеләре сүрәтләнә. Ә инде язмыш корбаннары, ут эчендәге мәхәббәт, канлы бәхет, төнге фәрештәләр, без фронттан кайтканда биш партизан кебек романнары сугышның тере картинасын тудыра. 72 яшьтә басылды беренче романым. Казанда бер Тукай клубында шундый сөйләшү булды. Анда Гумар Баширов, Фатих Хөсни, Әмир Хәнҗинеке бар иде. Фатих Хөсни роман язуында сүз китте. Фатих Хөсни әле яңа роман язып ята дип шаярып әйтәләр. 60-тан үткән. Юк инде егетләр, 60 яшьтән соң роман язып булмый икән. Язып карыйм-карыйм килеп чыкмый, шыртып ыргытам. Ә мин 72 яшьтә бастырдым роман. Ну, шуннан инде роман язганда, мен инде Бальзактан үлг алдым. Ул жылына 4 роман планлаштыра. 90 яшын тутырган Суфиян ага бүген дә иртән торып эш өстәл артына утыра. Аның романнар, гыйлми хезмәтләр, мәкаләләр язудан туктаганы да юк. Бәхет шигыре белән башланган иҗаты чын-чынлап бәхетле аның. Оныгы һәм килене белән бергәләп, Ожмах кебек фатирда гомер итә. Күңеле дәртләнгәндә гармонын кулына ала. Кешкенәдән күп авырлыклар күргән, шәхси тормышында да зур югалтулар кичергән, язмыш сынауларында сынмаган, Газраилгә баш бирмәгән каһарман зат, милләтебезнең йөзе кашы ул. Кайдан шулкадәр кеш ала? Озак яшәүенең сире нидә икән? Язмышына рәхмәтле микән каһарманыбыз? Мен Аллаға таянам, иманға таянам. Менә бик урынлы сорау бирдегез. Шуннан да мин үзем иманлы кеше. Менә хәзерге минем нигә? Әлеге үч рәхмәтем бар бу тормышка. Беренче, иң беренче Аллаға. Нык таянам мин. Чөнки Аллаға ни өчен ул мине 4-нче сыйныфта укудан алып барды. Аннан бер-бер артлы шир тотынды. Сукыр калдым бер вакыт. Сукыр-сукыр иде бирттеләр. Әйе. Шуннан кире бер авыр шерне дә калдырмады. Шуңа күрә инде
Алла бер вакыт кешеләр атлый торган юлга бастырды да аркамнан сөйеп куйды. Молодец. Мен ну алда утлар булачак. Утка керүдән курыкма. Әгәр курыкып кирсәң, мин сине уттан чыгармам. Курыкмый кир. Үзең өченме, дусың өченме, туганнарың өченме, илең өченме, халкың өченме, милләтең өченме? Кир утка. Мана мин анда яндырмам сине, алып чыгармам. Мен шуңа күрә Аллага рәхмәт димен. Мин Алла кешесе. Икенче халыкка, кешеләргә. Кешеләрне мин яхшыга яманга бик аермыйм да. Теге яман дигән кешенең дә эчендә нинди дә булса бер асыл таш, энҗе, мәрҗән, гәүһәр булмый калмый. Мин бу сүзне әле менә хәзер язучы буларак та түгел, галим буларак та түгел, педагог, мөгаллим, укытучы буларак әйтәм. Икенче, кешеләргә рәхмәтлемен. Кешеләрне мин шулкадәр яратам, чыннан да. Ә инде өченче, хезмәткә рәхмәтлемен. Зур бәхетләр сызганып шка бирелгәннән килә, ах, иятхурлык түбәнлекләр иренгәннән килә, Тукай.